Хайырлы кеш, Интер каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина бүгінгі шығарылышының төп темалары. Беренчеләр йорты ачылуга әзерләнә. Түбән Кама мэры Радмир Биләев эш барышы белән танышты. Яңа үзгәрешләр. Татэнергосбыт компаниясе йорт күнәгәсеннән күчермәләр бирми башлый. Түбән Камада 18 яшьлек мошенниклар курьеры тоткарланган. Полиция хезмәткәрләре җинаять кылуда катнашучыларны эзли. Шәһәрнең 60 еллыгына файдалануга тапшыруга ниятлиләр. Аллаһның рәхмәте белән без Аккайын мәчетенең ишек алдын оештыра башладык. Түбән Камаларны Аккайын мәчет тирәсен сүкләндерүгә багышланган хәйрия акциясында катнашырга чакыралар. Яңа казанышлар. Махсус хәрби операциядә катнашучы Түбән Кама каһарманнары Обилимпикс милли чемпионатында уңышлар яулыйлар. Беренчеләр йорты ачылуга әзерләнә. Түбән Кама мэры Радмир Биләев, Татарстан рәисе ярдәмчесе, Беренчеләр хәрәкәтенең республика бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов белән бергә яңартылган бинаны карап чыктылар. Бу республикада гына түгел, Россия күләмендә дә тиңдәше булмаган заманча үзәк. Ул шәһәрдәге өстәмә белем бирүнең төрле юнәлешләрен берләштергән киң мәйданчыкка әвереләчәк. Беренчеләр йорты үз ишекләрен кайчан ачар, анда нинди мөмкинлекләр тудырылачак? Бу хакта хәбәрчебез сөйләр. Как тебя зовут? Ангелина. Ангелина, тебе сколько лет? 6. Беренчеләр йорты ачылуын Ангелина түземсезлек белән көтә. Көндә әби бабасы белән бирегә килеп төзелештәге үзгәрешләрне күзәтә. Бинаның тирә-ягы шактый үзгәргән. Монда урам фестивальләре һәм иҗади очрашулар үткәрү өчен 200 урынлы амфитеатр төзелгән. Нижнекамск станет пионером для того, чтобы по всей республике вот такие центры, они правильным образом обновлялись. Радмир Биләев беренчеләр хәрәкәтенең төбәк бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов белән бергә бинаны карап чыкты. Ремонт эшләре финал стадиясендә, хәзер бүлмәләрне җиһазлау бара. Биредә балалар һәм яшүсмерләр өчен медиа үзәк, вокал студиясе, тегү остаханәсе, фитнес-зал һәм башка заманча үсеш мәйданчыклары эшләячәк. Про отцов отдельные семинары, родителей совместные, семейные, там мамам отдельно. Это очень востребованная тема. Күчмә утырыш өстәл артында дәвам итте. Радмир Биләев әйтүенчә, китапханәләр, белем бирү учреждениеләре, мәдәни үзәкләр, булар барысы да бердәм механизм кебек эшләргә тиеш. Төп бурыч яшьләр өчен уңайлы шартлар тудыру. Беренчеләр йорты рәсми рәвештә август башында ачылыр дип көтелә. Шул уңайдан 2 атналык фестиваль узачак. Альбина Вәлиева, Анжелика Степанова, Булат Зиханшин, Интер яңалыклары. 1 июльдән Татэнергосбыт компаниясының территориаль бүлекчәләре йорт күнәгәсеннән күчермәләр бирми башлый. Бу хакта шәһәр халкына җылы идарәче компаниясе хәбәр итә. Әлеге үзгәреш сәбәпле фатирда теркәлгән кешеләр турында мәгълүмат алу өчен Түбән Камаларга башка оешмаларга мөрәҗәгать итәргә туры киләчәк. Кирәкле мәгълүматларны 2 юл белән алырга мөмкин. Эчке эшләр министрлыгының миграция мәсьәләләре идарәсенә шәхсән барып, яисә дәүләт хезмәтләре порталын кулланып. Түбән Камада 48 яшьлек хатын-кыз мошенниклар корбанына әйләнеп, 2 миллион сумнан артыграк акчасыннан мәхрүм калган. Бу хакта Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Полиция хезмәткәрләре мошенниклар курьерының кем икәнлеген ачыклаган. Лаеш районыннан 18 яшьлек егетне тоткарлаганнар. Ул үз гаебен тулысынча танып, хатын-кыздан акчасын кемнәргәдер тапшыру өчен алганлыгы турында сөйләгән. Аеруча зур күләмдә мошенниклык турында җинаять эше кузгатылган. Полиция хезмәткәрләре җинаять кылуда катнашучы башкаларны эзли. 400-гә якын мастер-класс һәм 1000-нән артык катнашучы бүген Түбән Камада яшь коткаручылар беренче ярдәм һәркем өчен грант проектына йомгак ясадылар. Берничә атна дәвамында яшьләр беренче медицина ярдәме күрсәтү күнекмәләренә өйрәнделәр. Балалар яраны бәйләргә өйрәнделәр. Гадәттән тыш хәлләрдә ничек эш итәргә кирәклеге турында киңәшләр алдылар. Проект Татарстан Республикасы рәисе гранты ярдәмендә тормышка ашырыла. Уку курслары Алабуга, Ярчаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрендә узды. Безнең чыгарылышларны Интерның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Түбән Камаларны Оққайын мәчете тиресен төзекләндерүгә багышланган хәйрия акциясына кушылырга чакыралар. Проект буенча билгеләнгән төп эшләрнең берсе ишек алдына брусчатка җәю. Белгечләр исәпләвенчә 1 квадрат метр мәйданны төзекләндерү якынча 3800-4000 сумга төшә. Исегезгә төшерәм, 35А микрорайонда төзелә торган гыйбадәт йортын быел шәһәрнең 60 еллыгына файдалануга тапшырырга ниятлиләр. Бу изге эшкә ничек кушылырга Түбән Кама районы имам мөхтәсибе Салих хәзрәт Ибраһимов сөйләр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле дин кардашларым, хөрмәтле шәһәрдашлар. Аллаһның рәхмәте белән без Аккайын мәчетенең ишек алдын оештыра башладык. Мәчет алды матур булсын өчен һәм шунда кирергә уңайлы булсын өчен без ишек алдына менә шундый таш җәябез җәмәгать. 1 квадратный метр бу таш белән аның эше белән бергә 3800 сумнан 4000-га кадәр аның бәя булачак. Мәчеткә йөрүченең адым сайын гынахлары кичерелә. Адым сайын аңа әҗр савап языла. Һәм без җәмәгать бу адымнарга сәбәпче булыйк. Бу изгелектә катнашыйк. Һәр беребездән өлешебез чыксын һәм Аллаһ тәкъвалардан кылсын. Махсус хәрби операцияда катнашучы Түбән Кама каһарманнары Обилимпикс милли чемпионатында уңышлар яулыйлар. Мәскәүдә уза торган ярышның 2нче көне шәһәребезнең 5 вәкиле чыгышы белән билгеләп үтелде. Алар арасында слесарьлык, рәтеп ябыштыру, буяу сәнәгате һәм электроника өлкәләре белгечләре бар иде. Чемпионатның 3нче көне Түбән Камаларга горурланырлык яңа сәбәпләр китерде. Рәтеп ябыштыру технологияләре компетенциясендә Айнур Әскәров һәм Сергей Прокофьев беренче этапны уңышлы үтеп, ярышларның 2нче турына үттеләр. Үз һөнәрләрен яхшы белүләрен күрсәттеләр. Шулай ук БПЛА операторы юнәлеше буенча финалда урын алган Илья Гаврилов та зур уңышларга иреште. Антон Сарабаров дроннар җыюга игътибарын юнәлтә, үзенең универсальлеген һәм яңа күнекмәләрне үзләштерергә әзерлеген күрсәтә. 1 июльдә Түбән Камада сугыш хәрәкәтләре ветераннары көнен билгеләп үтәчәкләр. Бу көнне традиция буенча шәһәр урамнары буйлап күккә очкан рота акция йөреше уза. Бу хакта Түбән Кама муниципаль районы рәсми сайтында хәбәр ителә. Йөрештә һәлак булган солдатларның әти-әниләре, сугыш хәрәкәтләрендә катнашучылар, запас частьтәге хәрбиләр, иҗтимагый хәрби-патриотик оешмалар вәкилләре катнаша. Йөреш кичке 6-да башлана, маршрут Яшьлек урамы 7нче йорттан Түзүчеләр проспекты буенча урнашкан сугышчы интернационалистлар истәлегенә куелган һәйкәлгә кадәр узачак. Чара ахырында һәйкәл янында тантаналы митинг була, анда чәчәкләр куячаклар. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтәм. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.